90-нчы елларда монда зур гына җитәкчеләребез дә чыгыш ясыйлар, аңлаталар иде үзебезнең алга таба нинди инде татар халкының статусы күтәрү турында. Анда безнең депутатларыбыз, безнең җитәкчеләребез әле бүгенге көндә монда күренмиләр. Азатлык теләдек Татарстанга. Хәзерге көндә без инде Мәскәүгә карап тора торган бер суверенитет булып калдык. Бу кемнәрдән зависиттер инде? Ни парламентларда татарча сөйләү юк, бер җирдә без менә авыл җирендә күпчелек яшәйбез. Бөтен татар мәктәпләрен руслаштырып баралар, урыс мәктәпләренә күчереп баралар. Халыкны алдап Татарстан Республикасы дип телевизордан сөйләйләр. Бу халыкны алдау. Марат Мөлеков, Рашид Яхфаров, Габдулвар Файзрахмановлар, Фаузия Бәйрәмовалар, шул кадәр Миркасим Госмановлар, шул кадәр татар халкының инде зур халык икәнен халыкка аңлаттылар. Татар халкы үзенең үз аңын югалтуы, буны ничектер инде гел эшче кешегә әйләндереп калдыру, бу минемчә инде халыкны Кырым референдумын үткәргәчтен бөтен Татарстан гөр килеп бәйрәм итте. Үзебезнең референдумны аяк астына салып таптау бит бу. Хәтер көнен әйтәсе дә юк. Елда киләбез хәтер көненә. 15 октябрьдә. Суыкка да карамайчы. Ул хәтер көнен хәзер әйтәсе дә юк. Урысларның крестовый походлары бөтен город буйлап йөриләр. Кресләрен күтәреп, крестоносецлар. Татарларга бер урамнан бер урамга барырга и то возможность yok. Bu bit indi koya bara bu tatar ile.